куйнарга, һәр чак ачык кычаклар. Түрләргә рәхим итегез, хуш килдегез, кунаклар. Түрләргә рәхим итегез, хуш килдегез, кунаклар. Сәлам дуслар, Туган тел телеканалында инде сез яратып өлгергән аш яулык тапшыруы. Һәм шушы тапшыруның авторы алып баручысы Флорида Исмагыйлова, яна мин сезне үзебезнең студиябызга кунакка чакырабыз. Инде шушы студияга махсус рәвештә чакырылган кунагыбыз бүген, хөрмәтле дуслар, сез бик яратып тыңлаган, аның тапшыруларын шулай ук игътибарсыз калдырмаган безнең шибәркәебез, уңган хуҗабикәбез ул да булса Лилияна Ирназарова. Сез Флорида апа, исәннәрмесез, хөрмәтле тамашачылар. Флорида апа, инде сез бик оялчан гына булдыгыз, мине зурладыгыз, әмма ләкин дуслар, сезнең алдыгызда Башкортстанның атказанган артисткасы, яраткан җырчыбыз Флорида Исмагыйлова. Һәм бүген мин шушы студияда басып торуыма чынлап горурланам. Туган тел телеканалында 10 кайнар җыр хит паратын моңлы итеп, матур итеп алып баручы бик күп җырман конкурслары лауреаты Лилияна Ирназарова. Лилияна Ирназарова. زكا زكا بيبي زكا بيبي سو كريمة زكا زكا بيبي زكا بيبي سو كريمة واي شادر غلي ما درخاني فادر زليفة واي شادر غلي ما درخاني فادر زليفة بياخد الصر زكا زكا بيبي زكا فيراني أغشيرة زكا زكا بيبي زكا فيراني أغشيرة النجل سنبي بتراخو بالزرد ألفية النجل سنبي بتراخو بالزرد ألفية كم تكن كربن تكن ذنبي زور غمر شو وينا وي مكتب دا قيمك مستقبل شال دا الشقات بزيدك بس ونيك قصيدك باز قاتشتك ما يشادك لا تكردك بالا شادك كل بين دا سوقشتك سو بين دا سوقشتك إيلكتن شيلكتن برمشتن قيمكتن قربادن بدايدان إشلر كتر وميدان وفايا بدر قايم قصتين شرفتين سيفوتين بدر قايم قصتين شرفتين سيفوتين بيبي بكابي زاهيرة قام رسول الشريفة بيبي بكابي زاهيرة قام رسول الشريفة أكترك شايم نار دا كترك شايم نار كوناقلار بيب ترق ويدا خزاين نار قولumdağı yüzlerimden isimleri firaya Sikrip sikrip bilgende kek roya roya Шул хәтле күтәренке кәйфләр белән килгәнсез мескен кем. Һәм инде тәмле азыклар төяп безнең тавыныбызга килеп утырганнар, монда тавык дисеңме, кыярлар, монда инде нинди генә тәмле әйберләр юк, хөрмәтле дуслар. Һәм Лилияна, син нинди азык әзерләргә килдең? Тавыктан ризык, әмма ләкин бу инде үзенә бер төрле русча әйткәндә куриные рулетики дип атала. Төрмә тавык. Төрмә була. Бик матур гына, аның эчендә чернослив булачак. Кара җимеш. Кара җимеш. Чикләвек булачак. Минем переводчиком Флорида Исмагыйлова. Монда оливки, сыр. Ну, гомумән инде бүген тапшыру вакытында безнең тамашачыларыбыз аңлар. Һәм без башлап җибәрик, Флорида апа. Тизрәк башлыйбыз, хөрмәтле дуслар, туганнар. Тәмле ризыкны хәзер кисәбез, ярабыз, төрәбез, пешерергә куябыз. Һәм сезнең белән бергәләп, Аллаһ буйырса, бергәләп тәмләп тә карарбыз. Тәмләп дигән инде без тәмләрбез, сез шул вакытта тиз генә тавык чыгып алып кибеттәнме, бәлки сезнең ихатада йөгереп йөргән бер әтәшне тиз генә чалып, бисмиллаһыгызны әйтеп, безнеңчә әзерләргә тотынырсыз. Киттек, дуслар. Шулай итеп, Лилияна, әйдә, яшәбез инде хәзер иң башта тавыкка. Тавыкны хәзер без ярып ярмыйбыз, аның өлешен алырга кирәк. Бу инде йомшак итен генә алып. Гомумән безгә тулысынча үзе кирәкмичә. Менә бу йомшак итен. Хөрмәтле дуслар, шусын да әйтергә кирәк, үзе кирәкми дигән инде безнең
ашъяулык тапшыруында bir azık әзерләнә. Калганын берсендә әрәм итмибез. Әлбәттә, тиресен әлбәттә алырга кирәк, чөнки ул икенче бер төрлектән бирә. Диета буенча каз, үрдәк, тавыкның тиресе безнең организмга бик әйбәт тәэсир итми бит инде. Шуңа күрә элек тиресен умырып алып ашый торган идек. Хәзер инде билләр ничкәрәк булсын өчен һәм безнең тазалыгыбызда ныклырак булсын өчен тиресен ашамаска кушалар диетологлар. Фәридә ханым, сезнең кебек төс фигура булыр өчен белмим нәрсә ашарга кирәктер. Ашарга бүтән тәмле әйберне ашарга кирәк. Ә инде шул ашаганнан соң ятып торырга ярамый, утырып торырга ярамый. Хәтта мин укып йөргән вакытта сәнгать академиясында без нәрсә эшлидек? Ашыйсың, бәйләм бәйләйбез, төгәбез бит инде, үзебез төрле яктан тәхмин итәбез. Һәм ашый торган идем дә ярты сәгать буена баскан килеш бәйләм бәйләп тора торган идем. Баскан килеш ярты сәгать. Утырырга ярамый, чөнки бу төрлесе дә синең тәнеңә китә ашаганың. Ә монда башкаларны диеп белән торып бәйләм Суккаларга кирәк, суккалар өчен миңа щукыч кирәк. Менә минем щукыч. Дуслар, бу щукыч белән суккалау гына түгел. Дуслар, инде хәзер без тавыкны бергәлибез менә шундый кисәкләр килеп чыга. Бу инде түрү өчен уңайлы булсын өчен. Ярый, Лилиана, буларын син эшләрсең хәзер матур итеп. Туктап тор, бәрми тор әле. Бер-ике генә сорау биреп алыйм әле, Лилиана. Менә сен ургылып чыктың безнең эстрадабызга. Мин ургылып димән, ул бит инде безнең халык өчен җырларны тыңлап, клипларны карап барган безнең җыр-моң сөючеләр өчен безнең ничек килеп чыгулар, безнең үрмәләүләр, баскычларга менүләр кадр артында кала. Без инде сине кабул иттек, ургылып килеп чыккан кызыкка итеп. Шулай да, шул ургылуларга чаклы нинди баскычлардан үттең син? Кайларда үстең, ничек итеп аякка бастың, атлап киттең? Бер-ике генә сүз әйтеп үтик әле. Мин инде Дүртөй районы кызы Байыш дигән бик матур авылда, матур табигатьле авылда туып үстем. Минем әтием баш табиб, теш врачы, әнием шәхси эшмәкәр. Абыем абыем бар. Ничек дип әйтим, дуслар, әлбәттә сәхнә юлында атлау ул бик җиңел нәрсә түгел. Фәридә ханым, сез инде атказанган артист, беләсез ничек икәнен. Без яшьләр өчен гомумән яхшы җырлар кирәк, яхшы кәеф, дөрес туры карау, әлбәттә, менә нигә. Шулай, Лилиана, теге күзләр теге якка бу йөгерә башласа, сөйләшкән вакытта, җырлаган вакытта туп-туры күзеңә карап сөйләшмисең икән син әңгәмәдәшең белән. Димәк, синең артыңда куеныңдамы балта кебек була бит ул. Шулай бит. Шуңа күрә кем белән сөйләшәсең, кем өчен җырлыйсың, кем өчен эшеңне эшлисең, туп-туры күзенә карап. Минем дә әлбәттә шул балтаны кулымнан тартып алучы дип әйтсәк дөрес була. Минем устазым Салимова Гульнара Рифкатовна әйткәндәй, Фәридә ханым, ул сезнең курсташым. Мин 13 яшьлек кызыкай Фәридә ханымның студиясына инде тормыш иптәше Амир Дисеев та тавыш яздырырга килдем. Беренче тапкыр Лилиана бәләки генә кыз, укучы, бик дерелтәп кенә куркып кына минем курсташым Гөлнара аны безнең студиягә чынлап алып килгән иде. Мин шул вакытта шаккатып без Амир белән калган идек. Нинди талантлы кызыкай, курыкмый, үзе шибәр, үзе уңган, үзе матур. Нинди тавыш. Гөльямалны яздырдым бит инде. Татар халык җыры Гөльямалны яздырып, син кайларгадыр конкурсларга барып, беренчелекләрне яулап. Без ул елны Роза Ветров дигән бәйгегә барып, Италиядә гран-прига лаек булдым. Италиядә. Ул инде Бөгелмәдә башланды, Бөгелмәдән соң Мәскәү, Мәскәүдән соң Италиягә җибәрделәр, Италиядә инде анда гран-прига. Инде хәзер безгә кирәк булачак сарымсак. Сарымсакны Фәридә ханым безгә сарымсакның кыргыч түгел, безнең сарымсакны чыгара торган, изеп чыгару. Шулай итеп, Лилиана, безнең тавыкның туш ите әзер, шулай бит. Хәзер Фәридә менә кара җимешне әзрәк бүлгәлибез. Бу инде теге Мин дә кисешим әле сиңа, ни басып торам әле ул. Бүген мин нишләптер югалып калдым, хөрмәтле дуслар, Лилиана килгәчтән, чөнки Лилиана, син шул хәтле, синең белүемчә, син ноябрь аенда тугансың бит, шулай бит. Һәм инде
Hürmetli dostlar, şunsu da to'xtab turar, to'xta. Şunsu da aytib ketib hali. Ne uchun Liliana Ernazarov bugun bizda qo'noqdasin hali? Men bit bilib chaqirdim. 7 noyabr kuni bizning Lilianamizning tug'an kuni. Ham endi shu o'ng'aydan bugun endi fursatimizni foydalanib bütün senin tinglovchilar ismidan, o'zimning ismimdan, shan ko'nglimizdan, yuragimizdan shulay deb hurmatli do'stlar qatnashimiz keladi. Liliana. Matur bo'lib qol, sog' salomat bo'l. Sening ijod yo'lingda oq shashaklar mana shulay tirib yo'lingni yopib qina yatsınlar. Oq shashaklardan atlab qina uska minib, qizil buket qina rozadan ko'priga yatsın senlar. Hurmatli do'stlar, men bilmayman narsaga kerakdir. Yumurqa, perepelka yumurqasin Liliana olib kelgan. Narsaga kerakdir, aslında o'rnatib bizga Alloh bersa. Ayyo, o'nglar biz bu sizga topshiriq vaqtida vaqtida anglashib, retseptlarni yozib, damli rizqni og'ziga tashab Alloh bersa. Do'stlar, endi biz yumurqani pishirga qo'ydik. Hozir biz tovuq etin tiruga tutunamizmi? Anglshi endi tupishga. Biz mayonez bilan sarimsoqni butuymiz, hazırlaymiz. Bu endi Yunus butuytiram. Ay, shu sousni. Men endi tirurga tuturam. Edi. Liliana, senga bir necha so'rovlar bor. Ishlasha olasizmi? Albatta. Silashamiz albatta. Bizning Tug'an tilli telekanalini qarovchilar nechik hazırlov bo'layapti, bizning uchrashuvda bizning artistlarimizning, yaratgan jirchilarimizning, umuman shaxslarimizning turmushlarini da aniqroq bilib, esda qoldirasizlar keladi. Shunga ko'ra biz bitinde aytdik, mana sen ningdir bosqichlarda mingansan, turli yerlarda jirlab yurgansan, matur etib o'qigansan, o'sgansan, shiberlangansan, ham endi zo'r sahnaga, professional sahnaga nechik kelib kirding sen? Men 2005-yilda Oydar Galimov teatr studiyasida kastingda qatnashdim. Shunda bir-iki yo'li u kastingda Tatar jiri 2005ning general direktori o'tirdi, Radik Artemyev. Unda meni menga ko'z solib, albatta Qozonga chaqirdilar. 2005-yilda men Tatar jiri festivalida qatnashib, shunda endi birinchi odimlarimni yasadim. Men Oydar Galimov teatr studiyasida jirchi bo'lib, back vokal bo'lib, aktrisa bo'lib, endi ular bilan gastrolga yura boshladim. Jiddiy ravishda 4 yil ishlab, endi ningdir tajriba to'plab, endi Qozonga yo'l tutdim. Qozon davlat universitetini tamomlab, albatta endi fakultetda narsalikka o'qidim sen universitetda. Yetakchilik deb aytam, upravlение персоналом. Bir ko'p kishilar so'raylar, nega senjerlarga bormading deb. Mana mening atiyim jirga o'qirga. Albatta, san'at bo'yicha har vaqt mening kengashim bo'ldi. U endi mana shulay dedi, qizim, kunlardan bir kunni tovushsiz qolsang, qayda borarsan? Teleproyektlarda qatnashdi, muzikal desant, Tatar jiri, umuman barliq bo'lgan konsertlarda qatnashdim, chunki mening o vaqtda oilam yo'q edi. Men student qiz qo'llash kurslar shunda chiqish yasay oldim. Shobamiz bitindi, shobamiz. O'sha uchun o'ylamaysan, yaqinni o'ylamaysan, shobasingda shobasan. Artist kishisining mana shu
вакытта гына артист булып аякка баса ала, ул ашауга, ишүгә, ял итүгә, йокыга бик бирелеп китмәсә, көне-төне чапса, аның мие, йөрәге 24 сәгать буена сәхнә турында уйлап, Сәнгать белән янса гына, димәк, сез артист була аласыз. шулай. Хөрмәтле дуслар, инде безнең рулетларыбыз әзер, менә алар шундый формада булалар. Аларны файда Мен кыздырдым кастрюльне. Казанга салсак бит. Су салмыйбыз дуслар, гомумән бик кыздырылган кастрюльгә тоже салырга ярамый, чөнки ул ябышачак. Кастрюльне жылтырга куясыз да, шундук инде рулетларыбызны сала башлыйбыз. Монда шыжлай башлады бик әйбәт. Шул шыжлап торган вакытта без тузлы суны салабыз. Рулет өстендә нәрсә була? Әлбәттә, бездә анда булачак орех. Чикләвек. Чикләвекне кыргычтан кырып әзерлибезме, Лилияна? Хәзер кырып әзерлибез. Син үзең шушы тормышны яратучан кешесең. Син кешеләргә дә шул хәтле якты йөзлесең. Һәр вакытны, әмма ләкин синең бит үзеңнең дә менә үз-үзең белән калган көннәрең буладыр. Һәм үз-үзең белән сөйләшкән вакытларың буладыр. Шушы тормышта үзеңнең нинди сыйфатыңны син ихтирам итер идең, үзең белән сөйләшкән вакытта? Гомер бит ул бер генә елмаешып, көлеп, бер-беребезне яратып, якты мөнәсәбәт күрсәтеп, әлбәттә, дуслар якында булганда, дуслар, тагын ни кирәк? Аламалык эшләгән кеше шунда урынында таптана да югала. Без дуслар көндәлек проблемаларны онытып, гаиләбез, дусларыбыз белән яхшы мөнәсәбәттә яшәргә кирәк. Сезнең соравыгызга җавабым аламалыкка яхшылык белән җавап бирергә өйрәнергә кирәк, дуслар. Гомумән безнең барлык тормышыбыз яхшырак, матуррак. Шулай да шул яхшылыкны эшләгән вакытта да аламалыкка каршы үзеңнең көчсезлегеңне бары күрсәтергә дә бер тешләп алырга кирәк. Бергә кеше күрмәгәндә. Зифанага менә ахирәтем язган бер әниемә, безнең әниләребезгә багышлап язылган җыр бар иде. Язмышлар тырыша тешләргә, искитми үтмәгән тешләргә. Һәм инде дальше. Тешләр үтмәгән кешеләр, Аллага шөкер, Искитми үтмәгән тешләргә. Хөрмәтле дуслар, студиябызның төп өстәленә күчтек һәм күрүегезчә, гадәттәгечә мин инде ашъяулыклар әзерләдем сезнең өчен. Бүген бу тапшыруыбызга шушы ашъяулыклар Башкортстаныбызның Әлшәй районының Төрен-Таиш авылыннан килгән. Шушы Төрен-Таиш авылында Кунафиннар гаиләсе гомер буена яшәгән. Аларның әтиләре Идият абзыкай, әниләре Сәвия апа инде күптәннән мәңгелек йортка киткән. Әмма ләкин шушы Кунафиннарның нигезләрен суытмыйча балалары авылларында яши. Мине Гөл апа, Зөфәр абый, Наилә апа һәм минем көмәем, сердәшем, дускаем Зарема шушы нигезне саклап, безгә, безнең тапшыруыбызга шушы ашъяулыкларны җибәрделәр. Һәм инде бисмиллахны әйтеп, өстәлгә шушы ашъяулыкларны җәйим. Бу ашъяулыклар, хөрмәтле дуслар, 19-нчы гасырда ук түгелдер бәлки, әмма ләкин 20-нчы гасырдан бирле яшәп киләдер. Шушы нигездә һәм Сәвия апа үз кулы белән тукыган микән, бәлки аның әнисе тукыгандыр, безгә ансы сер булып кала, һәм инде сәлфеткә дилтә торганнар иде. Бу сөлге килгән кунакларның алдына сала торган сөлге бит инде. Шулай итеп, менә мин әзерләдем һәм Лилиянабызны чакырам. Ниләр кылды микән бу арада Лилияна? Canım ömürge
кыярны ваклап, инде салатны ясарга әзерләндем. Фарида апа, безнең өстәлебездә матур ашъяулык, чын-чынлап җитди рәвештә башкорт, татар милли сирен алып килгән ашъяулык ашаганнар. Бик матур дуслар. Без дәвам итәбез. Фарида апа, без инде хәзер сарымсакны Син кыргыштан син эшлисең, мин эшли алмыймсың? Лилиана, син менә шушы берничә ел эчендә безнең профессиональ сәхнәдә чыгуыңнан алып, үзеңнең җырларыңны яздырдың, клиплар төшерәсең. Синең үзеңнең махсус рәвештә чыккан дискың бармы бүгенге көндә? Әйе, Фарида апа, минем бүгенге көндә үземнең беренче дискым бар, ул Мини дип атала, альбом, компакт дискым. Менә 18 ноябрь көнне икенче инде дискым көн күрәчәк, Аллаһы буйрса. Көтәбез туганы. Көтәбез, әйе. Яңа җырларым үзем улыма атап, әниемә атап, әтиемә атап, тормыш иптәшемә атап. Шунсын да әйтергә кирәк, син бит җырчы гына, күп кенә телевизион тапшыруларның авторы гына түгел, җырлар язучысың да бит син. Әйе, мин җырлар язам. Син шигырьләрне өзең язасың беләм. Шигырьләрне кайвакыт язам, кайвакыт юк. Бу инде минем илһамым. Мин үзем көләм инде, әйе. Илһамым тулы киләме, тулы килмәме, тулы килмәсә, мин инде көй генә язам. Инде тулысынча килсә, мин шигырьләрне язам. Әйдәпә, инде без хәзер монда сарымсакны турадык, тулысынча кыяр белән бутадык. Туз, тәм буенча, әйе, май, чишмә майын салдык. Көнбагыш майы. Көнбагыш майы, әйе. Монда яшелчә, петрушка, укропларның барсында салдык, бутадык. Дуслар, инде ул хәзер бераз торырга тиеш. Инде хәзер безнең тәмле җимеш ананас пычак ярдәмендә без инде Тышын алабыз ананасны. тышын әйемнән шулай итеп бик тиз генә, катмарлы түгел, тиз генә эшләнә. Бүген миңа рәхәт. Бөтен эшне Лилиана үзе эшли. Миңа эш калмады, мин шулай торып кулымны кушып, пышак катып барып килдерәм. Фәрдә апа, мин инде үземнең өемдә дә кухняма беркемне кертмим, хәтта минем әнием, кайнанам килгәндә дә мин бик яратмыйм, чөнки элек-электән килгән бер яратмыйсың эшләшергә, кунакка чакырасыңмы соң? Әлбәттә, безнең өйдә һәр вакыт сый-хөрмәт. Дөресен әйткәндә, чәй эчәргә ниндидер магазин әйберләре булмаса, тиз генә куймак пешерәбез. Азат белән бик кунак чакырырга, кунакны сыйларга яратабыз. Азатың да синең матур итеп җырлый икән, артист булмаса да. Ул бик матур итеп җырлый, әмма ләкин инде менә бик күп кеше чыгышларын ясагач, ул ничектер уялчан диләр. Дуслар, чөнки ул инде бизнес өлкәсендә ул дөрес итеп әйткәндә акула. Инде җырлауга килгәндә мин инде аны Азат җырлый, тавышың матур бит дигәнгә генә сәхнәгә чыга алдым. Kuşak kabızdık biz ikev, Kor yazmışlık oynar yakından. Min bitsini özüm izlep tapdım, Mehabetnin oynar utundan. Mehabetli oynar gülüm minim, yazmışımın sırrı şəşəgim. Yanlarımda sin bulğanda gana, Qədirlərə miğa yaşavım. Orta kuşak şılısında iken, Sayınğanımız barılı yalqınğa, İkibizge ortam bir jır yaşil, Ul jır bizning süyü haqında. Mehabetli qaynar gülüm minim, yazmışımның sirli şəşəgim. Yanlarımda seni bulan
Лилияна Ирназарова, Азат Абдрахманов. Абдрахманов. Фәридә, инде без финишка чыктык. Әйе. Тавык әзер диярлек. Тауык әзер. Инде хәзер менә Bütün бизәгүчләре, bütün тәмләткечләре әзер. Йомырканы шест тартык бит инде. хәзер матурлык өчен менә шулай итеп, матур итеп кисергә кирәк. Агы да, сарысы да күренеп турсын. Бергә барган тиешле. Һәрбер сәхнәгә баскан, зур сәхнәгә чыккан җырчы үзенең сольный концерты хакында хыяллана. Синең хыялларың шул яктан, әле бит әле син яңа үсеп кенә киләсең. Синең әле шуннан да тормышыңның, иҗади юлыңның башыгына шул хәтле матур итеп, ниндидер көчле итеп ургылып чыктың син әле. Шушы ургылып чыккан әйберләрне урынында калдырыр өчен әнә шунда өстәрәк бик күп тырышырга кирәк, бик күп көч салып эшләргә кирәк. Һәм инде үзеңнең менә сольный концертың булырмы, күрербезме? Фәридә ханым, мин сезгә чакыру кагазын бирермен. Март аенда Алла берсә Яшьләр мәдәният сараенда планлаштырабыз. Бәлкем иҗатыма гашык кешеләрне чакырамыз. Хөрмәтле дуслар, инде электр плитабызны сүндердек. Фәридә апа, безнең тавыгыбыз әзер. Ярый, әйдә, хәзер инде тәрлинкәләргә матур итеп үзең сал. Мин тиергә дә куркам, хөрмәтле дуслар. Бу матурлыкка. Ябыгырга омтылган кешеләр өчен менә бу нәрсәне салмасагыз да була, әмма ләкин мин аны үзем яратам. Шуңа мин инде матурайту өчен аның белән кулланам. Хәзер ананас. Ананасны бирәм сиңа. Ананасны алабыз. Ананасны менә безнең ничек Тавыкның астына калдырырга кирәк. әйе, шулай итеп. Әйе. Тавыкның астында калдырабыз. Күрәсезме, дуслар? Тавык ананас өстендә. Хәзер инде безгә сыр кырылган Сыр. Үзәне эссе тавык өстенә әлбәттә менә шулай итеп Эссе килеш салырга кирәк, әз генә ул йомшарырга тиеш, шулай. әйе, ул йомшара, ул Әйе. матурайта. Шушы сыр өстеннән шундук Нәрсә? Укроп, петрушка. Шушылай иттереп, матур итеп бизибез. Бу ресторанда, кебек хөрмәтле дуслар, Лилияна Ирназарова әзерли бит бу ашамлыкны. Йомырканы, перепелка йомырканы тураганны матурлыйбыз. Фантазиягыз ничек куша? Нәрсә эшлибез? дуслар, шуннан инде әлбәттә безнең кыярыбыз да Май белән, сарымсак белән, бөтен петрушка, укроп, нинди үләннәр бар, тәмләткечләр бар салынган. Әйе, тәмләресендә кыйдан гына менә шулай итеп матур гына итеп салабыз. чыгарып. Хөрмәтле дуслар, эсташларыгыз тәмле булсын. Инде без бүген Туган тел телеканалында ашъяулык тапшыруында Флорида Исмагыйлованың әлбәттә җитәкчелегендә менә шундый матур тавык итеннән рулетлар ясадык. Инде без Флорида Исмагыйлованың да өлешен яңадан кабат эшләдек. Беренче өлештә без инде орехны өстеннән сипмәгән булсак, читләвекне әйе бу өлештә әлбәттә менә. Исташларыгыз кабат янәдән тәмле булсын. Фәридә апа, бисмилла әйтеп тәмләп карыйк. Тәмләп карыйбыз. Син миңа хәтта кискәнсең дә, Лилияна, рәхмәт olsun. Тәмләп карыйбыз. Ничек тавык авызда эрин. Сырның, шикләвекнең, кара җимешнең бөтен тәмнәре сеңгән. Әлбәттә монда кыяры бар. Перепелканың йомыркасы, ананас, оливки. Менә бер шушы ризыкны ашап бетергәнче күпме тәмнәр авызда. Лилияночка моя хорошая, син игрәши бәркәй матуркай, рәхмәт. Рәхмәт сезгә, дуслар. чакыругыз өчен. Сез дә шушы ризыкны әзерләп карарсыз дип ышанабыз. Һәм инде сезнең белән саубуллашу алдыннан безнең Лилиянабызга бергәләп теләкләребезне телик. Безнең халык элек-электән әйткән, бергә теләгән теләкләр кабул була дип Худайдан сорыйк. Һәм инде гомер буена безнең менә шушы чибәр уңган кызыкайыбыз мул табыннар артында утырсын. Йөргән юллары актан-пактан булсын. Кайда йөрсәң дә яхшы кеше булып кал, үскәнем. Һәм инде синең иҗат юлың, иҗат шишмәң мәңге саекмасын. Һәм кешеләргә игелек, изгелекләр таратып, җырлар яз. Җырла. Рәхмәт. Уйнап көлеп, рәхәтләнеп яшә. Балалар үстер.
безнең белән бергә булсын. Рәхмәт бик зур, хөрмәтле тамашачылар. Ләзапа, тагын бер тапкыр студиягызга тапшыруыгызга зур рәхмәт. Мине чакырган өчен. Сызлар, рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Исән сау булыгыз. Төрләргә рәхим итегез, хуш килдегез, кунаклар. Төрләргә рәхим итегез, хуш килдегез, кунаклар.